Исәнмесез эфирда пәнжешәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чоллыда капиталь ремонттан соң Орловский урамында юлны ачтылар. Бу участок нинди үзгәрешләр кичерде? 18 минут вакыт кирәк була. Ашыгыч медицина ярдәме бригадасы фельдшерлары Иратны теге дөньядан кайтарган. Кичерек участокларга да вакыт җитте. Чоллыда капиталь ремонттан соң Орловский урамында юл ачтылар. Тантаналы чарада шәһәр мэры Ноэль Мәхтиев һәм Чоллы дәүләт автоинспекциясе башлыгы Ради Кадиков катнашты. Бу участок нинди үзгәрешләр кичерде? Барлык нечкәлекләр Лилия Гатина материалында. Движение объявляется открытым. Орловский урамы икенче дәрәҗәле дип саналашуга да карамастан, монда транспорт бик күп йөри, җәяүлеләр дә күп, янәшәдә медицина көллияте урнашкан. Чолларның да Орловский урамында яшәүчеләрнең дә мөрәҗәгатьләренә кулак салганнар. Я здесь в Орловке живу 50 лет. Ну, сравнить вот 50 лет назад и сегодня это небо и земля. Очень красиво стало. Орловский урамында 2 чакрымнан артык юл катламы ремонтланган. Ремонт проектына 436 миллион сум акча тотылган. Шәһәр мэры Ноэль Мәхтиев билгеләп үткәнчә, капиталь төзекләндерү икенче дәрәҗәдәге юлларга да барып җиткән. Все это ради людей. И, безусловно, всю эту работу вслед за финансовыми ресурсами, которые выделяет руководство страны, Рустам Нургалевич Минниханов, выполняет дорожные строители. Слова благодарности, огромное человеческое спасибо от всех жителей улицы Орловской, от жителей города Набережные Челны, сотрудникам и работникам компании «Волга-Автодор». Бу бөтен шәһәр өчен әһәмиятле вакыйга дип уртаклаша дәүләт автоинспекциясе башлыгы Ради Кадиков. Юлның бу участогы аеруча авария хәлендә саналмаса да, юлларның сыйфатына шикаятьләр аз булмады. Машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр чокырларга яктырту һәм тротуарлар булмауга һәм башка бик күп нәрсәләрдән зарланган. Сегодня действительно все эти замечания, они учтены. Прекрасная поверхность дороги, разметка, знаки, пешеходные дорожки, освещение. Действительно, это и безопасная, и комфортная, качественная дорога. Я надеюсь, что эта дорога прослужит долго, и аварий здесь больше не будет. Поэтому безопасных вам дорог, зеленого света. Бәйрәм азагында мэр юлчыларга сыйфатлы башкарылган эшләре өчен рәхмәт белдерде. Орловский урамындагы эшләр яшәү өчен инфраструктура милли проекты кысаларында башкарылган. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ашыгыч медицина ярдәме бригадасы фельдшерлары Иратны теге дөньядан кайтарган. Моның өчен аларга 18 минут вакыт кирәк була. Бу төш кебек тоелды дип сөйли хәзер коткарылган Ират. Пациент белән нәрсә булганын һәм коткаруның уникаль очрагы турында Лилия Гатина сөйләячәк. Примерно вот так мы реанимировали пациента в течение 18 минут. Ашыгыч ярдәмне эш урынына чакыру безнең өчен һәр вакыт адреналин дип сөйли Екатерина Шуркина, чөнки мондый чакыруларда син үзеңне нәрсә көткәнен белмисең. Менә бу көнне дә ул аермачык хәтерли. Чакыру 43 яшьлек Иратның эш урынында хәле начарлана. Ашыгыч ярдәм бригадасы килгән вакытта ул аңсыз хәлдә була. Во время осмотра мужчина буквально умер на наших глазах. У него остановилось сердце, он перестал дышать. На кардиограмме мы успели увидеть признаки инфаркта, которая потом сменилась прямой страшной линией. Мы, конечно же, сразу же приступили к реанимационным мероприятиям, не раздумывая. Соңрак ачыкланганча, 2 көн буе аны күкрәгендә каты авыртулар җафалаган. Предприятие медпунктына Ират хәле бөтенләй начарлангач кына мөрәҗәгать иткән. Нам удалось вернуть дыхательную сердечную деятельность благодаря проведенным манипуляциям. Пациент после того, как очнулся, спросил у нас, что же с ним все-таки произошло. Мы ответили, что в шутку с коллегой, что он родился в рубашке. Кыска вакыт эчендә табиблар бригадасы Иратны ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә кардиореанимациясенә китергән. Аңа шундук операция ясаганнар. Табиблар искә төшерә, тәмәке тарту, кан басымы, симертү, генетик бәйләнеш, булар йөрәк авырын китереп чыгаручы факторлар. Если куришь, бросай, мало двигаешься, двигайся. Если страдаешь гипертонической болезнью, то нужно сделать все, чтобы давление было на таком хорошем уровне, потому что высокое давление – это риск всех сосудистых катастроф.
Пациентка келгенде хәзер оның хәле яхшы. Ашыгыш ярдәм бригадасы тарафыннан вакытында үткәрелгән реанимация оның гомерен саклап калган. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Оякларга гына түгел, тәнгә дә жылы һәм уңайлы. Ярчалыда Беларус аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәйге белән сыйфатның идеаль нисбәте. Өстәвенә кибеттә яңа көзге коллекция. Ашыгыгыз, күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәк-Рәд сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Зур көзге коллекция беркемне дә битараф калдырмаячак. Иң мөһиме ул сыйфат, Беларус сыйфаты. Аякка бик уңайлы. Менә кемнең инде плоскостопия аякларында сөякләре чыгып тора, киңәеп китә, шундый йомшак табан аслары бик әйбәт, уңайлы дип әйтерем. Уңайлы көзгә, язгы аяк киеме сайладык. Күргәзмә ассортиментында хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә йөзләгән модель, төрле үлчәмгә, классик һәм стандарт булмаган төсләрдә һәм төрле аяклар өчен исәпләнгән. Данная модель имеет небольшой широкий каблук, что позволяет снять нагрузку и предотвратить отекание голеностопного сустава. Вся подошва обуви вулканизирована, благодаря чему ваши ноги всегда будут сухими в любую погоду. Специальная пропитка для кожи позволит оставаться вашей обуви в первозданном виде всегда. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Моннан тыш бирдә термокием дә сатып алырга мөмкин. Беларус аяк киеме ярминкәсен Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәк-Рәд сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Пчелы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Долгожданная чавыча, красная икра, масляная. Все от производителя. С 6 по 11 октября. ТЦ Грин, остановка Глобус. Большой сольный концерт Дины Гариповой. 25 октября. ДК «Энергетик». Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А.